Галимжан Гыйльманов. Албастылар. Уникенче бүлек. Менә бит ничек, дусларым. Уйламаганда, нитмәгәндә ике героемнан да колак кактым. Беренче мәртәбә аптырап калдым. Бәянымны ничек дәвам итәргә белмим. Авылга кайтып, санияләр, тәскирәләр дөньясын күзәтеп караргамы? Анда кызык түгел. Анда сагыш. Шушы шыксыз, сөмсез урман дөньясында Хәлимне эзләп табаргамы? Нәфисә хакында уйлыйсы да килми. Бу ярының җәрәхәте әле һаман да кан саркытып тора. Әсәремә яңа геройлар алып керергә соң инде. Шулай шул. Табигать тулысынча сөю ихтыярында. Аннары, кем әйтмешли, югалтмыйча табып булмый. Моңа кадәр язганнарымнан шушы ике фикер чыга. Әгәр шулай икән, табигать тулысынча сөю ихтыярында икән, югалтмыйча табып булмый икән, димәк, Хәлим белән Нәфисә тарихы да бөтенләй үк өметсез түгел әле. Аларның язмышына кул селтәргә иртәрәк әле. Шуны да онытмыйк. Хәлим белән Нәфисә тарихы аларның мәхәббәт тарихы гына түгел инде. Гөләш белән Бигеш бар. Сания белән Тәскирәне кая куясың? Әнә бит алар тәрәзәдән тәрәзәгә йөреп, көн өтене юлны барлыйлар. Аларның сагышлы, зарлы карашына тәрәзә өлгеләре ничек түзәдер? Ни өчен сагышлы, зарлы? Алай гына түгелдер. Чынлап та, аларның ирен читләрендә тыйнак, сабыр гына елмаю бар. Димәк, өмет бар. Иманым камил, әгәр кинәт килеп, бөтен әйбер дә кешегә әверелсә, яки адәм сурәтенә күчсә, тәрәзәләр шундук күз яше үтәли елмаючы хатын кызга әверелер иде. Билләхи. Юк, мондый аянычлы үлемнәр белән очлысым килми әсәремне. Урманның бер төпсез чокырында аунаган Хәлим язмышы белән дә, ике албасты кулында шәбәләнеп яткан Нәфисә язмышы белән дә мин разый түгел. Юк, булай гына бирешергә тиеш түгел иде алар. Үз бәхетләре, үз мәхәббәтләре һәм язмышлары өчен көрәшергә шактый өйрәнделәр бит инде бу Хода бәндәләре. Албастылар шаукымы да ул кадәр куркыныч түгел, минемчә. Аны җиңү өчен сөюең ихлас, иманың нык булуда җитә. Сөя белгән, иманын югалтмаган геройларымның шулай тиз бирешүенә ышанмыйм мин. Күңелем белән тоям, албасты карчыклар да нык үзгәрделәр. Алар инде туташ сихердән, явызлыктан гына тормыйлар. Тагын шуны да тоям. Алар менә берәр яхшылык, изгелек эшләрләр кебек. Ничек кенә булмасын, бу мавыктыргыч, әмма үтә дә авыр тормышны дәвам итәргә бик мөһим сәбәпләр бар. Шуңа күрә сезнең Фатиха белән мин аларны караңгы урман сукмагы буйлап эзләп китәм. Хәлимне беренче булып табасым килә. Чөнки ул бу гыйбрәтле тарихның сәбәпчесе һәм җаны. Бәгырем генә өзелеп төшмәсен дә, йөрәгем генә нык булсын. Амин. 13нче бүлек. Хәлим төш күрә иде. Дөресрәге, төш күрәм дип уйлый иде. Әгәр шулай уйламаса, күз алдындагы күренештән диванага сабышар иде. Имеш, тирән бер чокырда, яр астында ята ул. Беленер-беленмәс кенә томан аша ниндидер кызыл куаклык шәйләнә. Төш әлбәттә. Кызыл агачлар төштә генә була бит. Шундый ук кызыл яр, кызыл тау. Иң кызыгы бу да түгел әле. Иң зур мөгъҗиза шунда, ул җансыз, хәрәкәтсез килеш, буынсыз булып, чокыр төбендә ята. Ялаңгыч тәнендә үзгәләнеп беткән кием калдыклары гына. Калган киемнәрен кемдер тарткалап үзгәләп йөри. Кем соң ул? Кеше дә түгел кебек. Ниндидер җәнлек затыннан бит бу. Бүре? Бүре. Чыпчын бүре. Кызыл бүре. Әнә бит сөткә тулышкан имчәкләре як-якка сәлгелдәп йөри. Ана бүре. Нинди бүре соң бу? Нишләп йөри ул? Ник, кая тарткалый ул Хәлимне? Тешләмәкче буламы? Үзгәләп ташламакчымы? Кабып йотмакчымы? Бираздан Хәлим шәпшәрә калды. Күлмәгенең соңгы кисәкләре үзгәләнеп читкә очты. Канлы иренле шеш белән тулы бот балтырларында җан гына түгел, кан әсәре дә калмаган. Тәне зәңгәрләнеп күгәргән, ишегән булса да, үзенең зихене ап-ачык, уйлары тере, йөгерек, әмма карашында җителек, күңелендә тынычлык беткән. Авырту да юк, ниндидер сәер халәт. Сәер булмыйча төш бит бу. Төштә ни булмас?
Теге ана бүре бераз вакыт Хәлимгә сүзеп карап торды да, үзенең юеш борынын хәтәр авырудан, шештән изаланып яткан тәнгә төртте. Иснәнә мышный ялаганда итте. Хәрәкәтсез тән моны сизмәде. Бүре тешләшә башлагач кына Хәлимнең тәнендә ут кабынгандай булды. Кайсыдыр җирендә энә белән чәнечкәндәге кебек сызлау барлыкка килде. Димәк, ул исән. Исән? Төш. Төшме соң бу? Төш булмаса нинди дөнья, нинди чыкыр, нинди бүре бу? Җитмәсә кызыл бүре. Төш бу төш. Тик төштә авырту юк бит. Өн бу өн. Авырту көчәйде, ләкин бүре алдында сызланып яткан гәүдә ничек кенә теләсә дә бу авыртуга каршы торырлык хәлдә түгел иде. Бишарадан ни чара дигәндәй, Хәлим яшәүдән бөтенләй үк ваз кичмәсә дә, хәтәр үлемгә әзерләнеп бетте. Бүре нишләптер үзен бик сәер тотты. Бүтән йырткычлар кебек кыланмады. Әнә бит чиметеп тешләп караганда итә дә, кабат җибәрә, тешләгәндә итә дә тагын җибәрә. Канга чаклы тешләми, тешләрен сөяккә кадәр батырмый. Тешләштереп ала да ялап куя. Хәлимнең бөтен тәнен селәгәйгә буй. Бүренең озын кызгылт теле Хәлимнең тәнендәге иренле, канлы шишләрне ялап килә дә, Хәлимнең күз алдында ук асылынып тора башлый. Йырткычның кайнар тыны аның йөзенә килеп бәрелә. Бетәм бугай дип уйлады Хәлим. Менә хәзер үткен тешләре белән бугазымнан эләктереп ала да, ләкин уйлый башлаган уен уйлап бетерә алмый калды. Теге бүре кисәге селәгәйле теле белән Хәлимнең йөзен, борынын, күзләрен ялап та куйды. Менә хикмәт. Бөтен дөнья гаҗәеп матур манзарага әверелде. Яктырып балкып китте. Куаклар, таулар үз төсләренә кайтты. Кызыл бүре дә шундук соры төскә керде. Кан булган бит бу. Башындагы җәрәхәттән аккан кан. Шул кан аның күзләрен каплап алган. Дөньяның ямьле, җете төсләрен томалап куйган булган. Әкренләп Хәлимнең хәтере кайтты. Ул албастылар утарын, майыны, гөләшне исенә төшерде. Ул авыру иде. Аның бөтен тәнен зәһәр чуан баскан иде. Урманга да үләр өчен генә керде. Бәлки инде үлгәндер дә. Әллә үлмәгәнме? Ахирәт дөньясында чыкыр-чакыр да, авырулар да, мондый йырткыч бүрләр дә булмыйдыр ул. Хәлимгә уйлау авыр. Аның сулкылдап башы авырта. Йөрәк типкәндәге кебек. Әллә башның да йөрәге бармы икән? Кулны, аякларны кузгатасы иде дә, юк булмый. Хәлимнең кул аяклары һаман җансыз, хәрәкәтсез калды. Гәүдәсе бүрәнә кисентесе кебек буйдан-буйга сузылып ята бирде. Бүре һаман аның тирәсендә бөтерелде. Каяндыр ике бүре баласы килеп чыкты. Алар да әнкәләреннән күреп, Хәлим тәнендәге канлы шишләрне ялый башладылар. Ара тирәгенә юеш борыннарын әниләренең имчәкләренә төртеп, аның имезүен, ашатуын сорыйлар. Ана бүре küçüкләргә әллә ни игътибар да итми. Һаман Хәлим тирәсендә булаша. Сак кына тешли аның авыру тәнен ялый. Хәлимнең һич башына җитми. Ник ялый ул? Бу җансыз авыру тәнгә ник үзенең селәгәен агыза? Гайрәтне чигәрерлек лайлага төрә. Үзенә азык әмәллиме? Әллә шул рәвешле дәвалыймы? Бүреләр борынгыдан ук кешеләргә игелек кылганнар. Аларның балаларын үлемнән йолып калганнар, хәтта сөтләрен имезгәннәр. Шул рәвешле төрки ыруларның гомерен узайтканнар. Әллә бу бүре дә шулай изге җан иясеме? Бүре дә түгелдер әле ул. Хәлимнең гомерен саклап калу өчен җибәрелгән төрки рухтыр бәлки. Татар рухыдыр. Хәлимнең бөтен гомер юлы да шул татар язмышына охшамаганмыни? Шул ук югалулар, шул ук гамнәр, хәтерсезлек, иман яңарту, якты моң, сөю сагышы. Булар кем әйтмешли, татарныкы гына, буларсыз татар юк. Әле дә хәтерендә, бәләкәйрәк чагында әнкәсе аны районга алып барган иде. Базарда йөргәндә Хәлим әнкәсен югалтты. Базарда йөреп тә таба алмагач, бер урам буйлап эзләп китте. Ул вакытта аңа 4-5 яшьләр булгандыр. Бара-бара арып бетте, ачыкты, йылы юк башлады. Шунда аны бер урыс кешесе туктатты. Урыс икәнен шуннан белде. Мама дигән сүз әйтте ул. Хәлим тагын да ныграк йылый башлады. Теге урыс өенә алып кереп, аны аш өстәле артына утыртты. Ләкин шундук ашарга бирмәде. Ип почмагында эленеп торган ялтыравык калайдан кисеп эшләнгән кеше сурәтенә күрсәтеп, "Чукын" диде.
Үзе шунда ук чукынып та күрсәтте. Хәлим белә иде инде, аларга чукынырга ярамый. Алар бит татарлар, мөселман дигән кешеләр. Чукынганнар урыс була, ә урыслар кара киемгә төренеп, чиркәүгә йөриләр, сүгенәләр, аракы эчәләр, дуңгыз ите ашыйлар, сугышалар. Теге урыс ничек кенә тырышса да, Хәлимне чукындыра алмады. Бер телем ипи күрсәтә дә, чукынсаң ипи бирәм ди. Бик ашыйсы килсә дә, Хәлим чукынмады, башын иеп, мышнап тик торды. Еламады да. Берни дә барып чыкмагач, шайтан кебек кара йөзле, сасы сарымсак белән тәмәке исе аңкытып торган урыс аны өтә-төртә урамга куып чыгарды. Кайсыдыр урам чатындагы яшел ширәм өстендә еламсырап утырган Хәлимне кичкә табагына табып алдылар. Сония бөтен милицияны күтәрде ул көнне. Улын күрүгә «Балакаччаем!» дип үрсәләнеп кычкырып җибәрде. Кычаклап алды, күтәреп күкрәгенә кысты. Ул ис әле дә Хәлимнең хәтерендә. Әйе, аның әнкәсеннән бик тәмле ис килә иде. Ипи белән сөт исен шундук танып алды Хәлим. Чөнки аның бик тә ашыйсы килә иде. Ниндидер машинаның ачык әрҗәсенә утырып кайттылар. Әнкәсе шатлыгыннан ашарга дип алган төенчеген кайдадыр онытып калдырган. Бала-чага моны аңлыймыни? Әнкәсенең күзенә карап ашарга сорый. Сония нишләргә дә белми. Аптырагач изүен ача да Хәлимгә имиен каптыра. Хәлим инде күптән имми. Әнкәсендә сөт тә юк, әмма былай рәхәтрәк, ачлык та нык сизелми. Кайтканчы шулай әнкәсен имеп, юанып кайтты ул. Әнкәсе йокла дип карый. Хәлим йокламый. Артка таба йөгергән юлга карап, дәшми-нитми генә имә бирә. Аңа юл тере кебек тоела. Тере булмаса, ул кадәр йөгереп качмас иде. Әллә юлның да авылы, өйе, әнкәсе бар микән? Ул да авылына, өенә, әнкәсе янына ашыгадыр. Шулай юлга карап бара торгач, Хәлим кинәт үзенең тел очында ниндидер яңа тәм тоеп ала. Әнкәсенең имиеннән төшкән сөт тамчысы ләсә бу. Хәлим ул тәмне онытып бетермәде әле. Әнә бит ул нинди татлы, тансык. Аның куллары үзеннән үзе әнкәсенең йомшак җылы имиенә ябыша. Хәлим тончыга язып, шашып имә башлый. Әнкәсенең сөте шул кадәр мул, ак тамчылар Хәлимнең ирен читләреннән агып төшеп, түшенә тамалар. Күкрәген кытыклап торалар да, йөгереп, култык астына төшеп китәләр. Хәлим күзләрен ачарга курка. Күзләрен ачса, әнкәсенең имиендә сөт бетәр. Ул тагын бу тәмле татлы ризыктан мәхрүм калыр кебек. Шулай да кызыксынуы җиңә. Хәлим күзләрен ачып җибәрә һәм тагын баягы сәер, хәтта куркыныч төшендә пәйда була. Ул имеш, һаман әле теге караңгы чокыр төбендә, бүре өнендә ята. Ике бүре баласы да шунда гына әүмәкләшеп уйнап йөриләр. Хәлим бераздан янында яткан ана бүрене дә шәйләп алды. Бүре аның баш очына ук килеп яткан. Хәлим исә үрелеп, аның алсу тимәле имчәген имә. Күңеленә курку хисе шыбырдап кирип тулса да, бүре имиеннән аерылмады ул. Төш бит бу. Чынында ул авылга кайтып баручы машина әрҗәсендә әнисен имеп утыра. Ана сөте белән бергә хәл егәрлек керә барганын тоя Хәлим. Бөтен тәне буйлап дәртле дулкын кузгала. Тамырларында җылы кан йөгерә башлый. Сулышы иркенәя. Йөрәге үзенең тигез ызанына төшеп, салмак кына гомер чутларга керешә. Ничек кенә сынап ятса да, күз алдындагы күренеш шул килеш калды. Төш югалмады. Хәлим уянмады. Аны имезүче ана бүре өчен генә бөтенесе дә ачык булса кирәк. Әнә ул салмак кына турып, имчәген Хәлим авызыннан өзде дә якындагы ширәмлеккә барып ятты. Аның янына шундук баягы бүре балалары йөгерешеп килде. Бераз сырпаланып алганнан соң әрсезләнеп имә дә башладылар. Хәлим тәмам аптырады. Төш булса да, төшкә бер вакытта да керми торган әйберләр бар монда. Күк бар, кояш бар. Шушы күк һәм кояш астында бүреләр яши торган сәер дөнья бар. Шәп-шәрә гәүдәсен кыймылдата алмыйча, үлем көтеп ятучы Хәлим үзе бар. Ана бүре балалары янында бераз юанганнан соң, тагын бер мәртәбә Хәлим ягына күз ташлады да, читкәрәк китеп күздән югалды. Караңгы төшә башлады, ауга баруыдыр, дип уйлап куйды Хәлим. Уйлавын уйлады, әмма гәүдәсен кузгата алмады. Уйларның шәплеге беләнмени?
Теге ике бүре Хәлим өстендә сикереп уйный башладылар. Аны да уйнарга чакырып караганнар иде, моннан берни дә барып чыкмады. Хәлим һаман күзле бүрәнә кебек кылда селкетми ята бирде. Бик кызык бу бүре кичекләре. Кешеләр кебек үз дөньялары, үз холыклары. Хәлим янында уйнап йөргән бу ике кичек тә бер-берсенә һич охшамаган. Берсе тешләк, усал һәм үчле булса, икенчесе самими, ышанучан һәм күңелчән иде. Ләкин хикмәт тә шунда. Нәкъ әнә шул Гадирәге йомшак холыклысы көчлерәк иде. Кешеләр арасында да шулай бит. Көчсезрәкләр тешләк була. Көчлеләр күп очракта гадилекләре, игелекле булулары белән аерылып торалар. Хәлим бу кешекләргә исем кушарга булды. Тешләгенә усалына Азау дигән исем бирде. Чынлап та, яшь булуына карамастан, анысының Азау тишендә өлгергән, хәтта ыржаеп авыз читеннән тырпаеп чыгып тора. Икенчесе матуррагы, моңсурак карашлысы һич кенә дә йырткычка охшамаган. Бәлки, күбрәк юаш авыл этен хәтерләтә. Шуңа күрә Хәлим аңа чын авылча әйтеп Аккүз дигән исем кушты. Күзләрен әйләндереп алган ак күзлек бөҗралар бу исемне үзеннән үзе сорап тора иде. Әнә шул Аккүз атлысы Хәлимне бигрәк тә үз итте. Азау читтә кыш куып йөргәндә, агач тамырлары кимереп азапланганда, Аккүз Хәлимнең тәнен ялап, бит күзләрен үбеп йөрде. Аннары йөнтәс башын яңа дустының күкрәгенә куеп йоклап китте. Караңгы төшеп бетте. Азау да Хәлим янына килеп ятты. Хәлимнең җылысы аңа да бик кирәк иде. Чөнки төн бу вакытта шактый салкын була. Чыкырның үз салкыны да җитәрлек. Хәлимнең тәненә зәңгәрсу шәмәхә төс йөгерде. Әмма ул барыбер бу салкынны тоярлык хәлдә түгел иде. Хәлим үле тәне белән тоеп бетермәсә дә, ишүдән, ачлыктан һәм сусаудан талчыгып уйый башлады. Бираздан мышнап йоклап ятучы ике бүре баласының җылысына ымсынып, тирән йокыга талды. Ләкин ныклап йокыга китә алмады. Урман чыңылындагы бүре өне каршында ырылдавык тавыш ишетелде. Беренче булып Азау белән Аккүз уянды. Аларның тынгысызлануын сизенеп, Хәлим дә күзләрен ачты. Баштарак берни дә аңлашмады. Баш очында шыңшып чыелдап утырган ике бүре баласына карап кына ниндидер хәтәр куркыныч янавын аңлап алды. Күзе бераз ияләшкәч, ул куркынычның кемнән һәм каян килүен күрде. Берлегән куаклары үскән төпкелдән бүре өненә ике пар утлы күз карап тора иде. Бүреләр. Булары да бүреләр дип уйлап алды ул. Әле дивана ук түгел Хәлим, инде аңлый, хәтта төгәл белә, бу бүре чыкыры төш түгел. Өннең дә иң өне, иң хәтәре. Шуңа күрә бу бүреләргә көлеп кенә карарга ярамый. Әнә алар Хәлимне үзгәләргә килгәннәр. Җанны өшетерлек итеп, күзләрен ычкынландырып карап торалар. Хәлим уйлап куйды. Кешеләрдә генә түгел, йырткычларның да шәфкатьлеләре, мәрхәмәтлеләре һәм шулай ук шәфкатьсезләре, мәрхәмәтсезләре була икән. Ана бүре аны үлемнән коткарып калды. Җәрәхәтен дәвалады, сөтен имезде. Ә бу бүреләр кеше исен сизеп, тешләрен ыржайтып, күзләрен шикрәйтеп, тамак хакына килеп тә җиткәннәр. Ләкин Хәлимнең аларга каршы торырга хәле дә, мөмкинлеге дә юк. Акыллы булу беләнмени? Акыл белән таш атып та, күсәк күтәреп тә булмый. Нишләп булмасын? Тырышып карарга кирәк. Күрәләтә үлем бугазына кереп булмый бит инде. Хәлим бөтен егәрлеген туплап, уң кулын кыймылдатырга тырышып карады. Канга тулышып, бөтен җаны белән көчәнде. Муен җилкә тирәсендәге кан тамырлары шартлар дәрәҗәгә җитте. Баштарак берни дә барып чыкмады. Тора-бара теләгенә иреште. Уң кулын селкетеп, бармакларын учына йомарлый алды. Тәнендәге һәр күзәнәктән көч җыеп, бу җыелган көчне йөрәге аша үткәреп, кабат тәненә кайтарды. Бүре тырнагы астында изаланып үләсе килмәде аның. Ул бит кеше, кеше. Эх, кеше генә шул. Юк, тиз генә бирешмәячәк Хәлим. Бармакларын кузгата алгач, кулын, тәнен генә кузгата алачак ул. Явызларга күсәк күтәрергә генә хәленнән киләчәк. Кан чәчрәп чыкканчы иреннәрен тешләп, Хәлим бөтен булган көчен үз кулына куып кертте. Кул аны тыңлады. Капшанып, якында гына яткан агач башына барып ябышты. Ул арада бүреләр Хәлимгә якынайдылар. Хәлим аларны күрмәде.
әмма төн эченнән төбәлеп карап торган ике пар утлы төймәнең тагын да балкыбрак китүен, шуңа да шомлырак януын күрми мөмкин түгел иде. Бүре балалары инде чинамыйлар, ырылдамыйлар да. Хәлим артындагы караңгы яр ышыгына посып, бу хәтәр күренешкә өннәре алынган килеш тынсыз җансыз калып торалар. Хәлим генә тере. Хәлим генә яшәргә тырышып үлемгә карышып ята. Ул инде кулындагы агач кисәген үз янына шудырып китергән. Өстенә бүреләр ташлана калса, берәрсенең баш чүлмәген сугып ярырга да әзерләнеп беткән. Язмаган икән. Хәлимнән берничә адым читтә генә басып торган бүре балалары нидер сизенеп, пышын-пышын гына алгарак шуыша башладылар. Моның сәбәбе бераздан ачыкланды. Каяндыр күктән төшкән кебек кенә авызына яшь кабан дуңгызы капкан ана бүре пәйда булды. Ул борынын җыерып, азау тешләрен ыржайтып, ырылдап торды да, алдында яткан кабан дуңгызын теге ике бүре каршына илтеп куйды. Үзе канлы иреннәрен ялый-ялый Хәлим янына килеп ятты. Каяндыр азау белән Аккүз килеп чыктылар, әниләренә сырпалана-сырпалана ашарга сорый башладылар. Ана бүре нишләсен? Талаша-талаша кабан дуңгызын бытырлаган бүрләр ягына моңсу гына карап, балаларын яларга кереште. Бер очтан Хәлимнең дә битен ялап алды. Кулындагы күсәген ташлап, Хәлим мәрхәмәтле бу җан иясенең ян башын сыпырып сөя башлады. Бу төнне ана бүре икенче мәртәбә ауга китте. Таң беленә башлагач кына кайтты. Бу юлы ул симез куян тотып кайткан. Әле үлеп тә бетмәгән куянның канлы гәүдәсен Хәлим алдына китереп куйды. Үзе, аша, сиңа алып кайттым дигән кебек карап тора башлады. Азау белән Аккүз ризык исен сизеп атлып чыкканнар иде дә, ана бүре аларны көчле борыны белән читкә этәрде. Хәлим аптырабрак калды. Ничек ашасын инде ул чи куян итен? Булмаганны. Үлсә үлә, әмма үлеп тә бетмәгән бу куян түшкәсенә кагылмаячак. Йыртылып, теткәләнеп беткән ыштан кесәсендә мунча якканнан калган шырпы булырга тиешлеген. Хәле булса, ит кыздырып ашар иде. Ничек барып җитәргә соң ул шырпы кисәгенә? Үзе уйлый, үзенең бөтен тәне яна. Тамагында ут дөрли, иреннәре кибеп яргаланып беткән. Авызына су капмаганга да 2 тәүлек бит инде. Ана бүренең теге татлы сөте тагын да эчәсене генә китерде. Хәлим бу минутта агу булса, агу эчәргә дә риза иде. Шуңа күрә ул алдында яткан куянның кан саркып торган бугазыннан күзен ала алмады. Әнә бит ул нинди дымлы, сусыл. Ләкин кан бит ул. Кан. Ничек эчмәк кирәк? Мал канын эчкән кеше кайчанда булса, кеше канын да эчмәс дип кем әйтә ала? Шулай да кан гына бит ул. Үлеп яткан куян каны. Шул канны эчсә генә яшәячәк Хәлим. Яшәячәк. Ә авыруы, шишләре. Мәҗүси уйлардан Хәлимнең башы зихене әйләнеп китте. Ул үзенең бөтен кешелек асылын, иман иясе булуын онытып, кибеп яргаланып беткән иреннәрен үлеп яткан куянның җылымса кан саркыган бугазына тидерде. 14нче бүлек. Хәлим бүре чокырында бер атналап яшәде. 3 көннән аягына басты. Шешедә кайта башлады. Тик бик хәлсез иде ул. Шулай да бу җирдән китәрлек кенә хәле егәре бар инде. Әмма бер вакыйга аны тагын 3-4 көнгә бүре чокырында калырга мәҗбүр итте. Ят бүреләр кунакка килеп киткән төннән соң Хәлим өчен дөнья үзгәрде. Тамырларында типкән тере кан үзенекен итте. Буыннары ныгып, ул шуышып йөрер хәлгә килде. Шулай шуыша-шуыша бер читтә аунап яткан күлмәк ыштанын барып алды. Бераз рәтләштереп, алардан уят җирен капларлык итәк әмәлләде. Икенче эш итеп шырпысын эзләп тапты. Ботак-сатак җыеп, учак тергезеп җибәрде. Сыйрагыннан тотып, бүре балаларыннан калган куян ботын кыздыра башлады. Тирә-юньгә тәмле ис таралды. Ана бүре балаларын бот арасына җыеп читкә китте. Ризасызлык күрсәтеп, шымланып карап торганнан соң, нишләсәң дә эшлә, тик миңа гына тимә дигән кебек яр буена барып ятты. Аккүз генә әнкәсен тыңларга теләмәде. Ул шыпан-шыпан гына шуышып, борыннарын алга сузып, иснәнә-иснәнә Хәлим әмәлләгән учакка якынлашты. Якын ук килергә батырчылык итмәде. Учактан төшкән шәүләләргә сискәнеп, сагайып туктап калды. Борынына бәреп кергән күйек исенә чыдый алмыйча,
берничә мәртәбә пырхылдап төшкереп куйды. «Кил мондарак, кил, мин сиңа тәмле ризык бирәм», дип, Хәлим аны кул болгап чакыра башлады. Аккүз бу арада Хәлимгә шул кадәр нык ияләшкән иде. Ул бүре халкы өчен үлемгә тиң булган уттан да курыкмыйча, тушы белән шуышып, учакка таба үрмәләвендә булды. Аны ут учак янына пешкән ит исе дә, учак җылысы да түгел, бәлки сабыйларга хас кызыксыну, ымсыну инде иде ахры. Шулай ул утка күнегеп китте, учак тирәле йөгереп йөри, Хәлимне уенга чакырып тарткалый, интектереп бетерә торган булды. Айруча соңгы берничә көндә Аккүз Хәлимнән бер адымда калмыйча йөрде. Кая барса ияреп барды, төнгелеккә аның куйнына кереп, йомгак кебек бөгәрләнеп ятты, эчкәндә бер җирдән эчте, ашаганда бер төрле ризык ашады. Әйтергә кирәк, бүре чокырында ашау каты-кыты иде. Баштарак ана бүре табып алып кайткан кабан, куян, төлке, бурсык итенә риза булып яшәделәр. 2-3 бертек тышкан белән канәгатьләнгән көннәре дә булды. Төне буе ауда йөреп чыккан ана бүре бу арада шактый хәлсезләнде. Чөнки аңа хәзер 3 җан иясен туйдырырга кирәк иде. Шунысы хикмәтле. Ана бүре үзе алып кайткан түшкәне иң элек Хәлимгә бирә. Хәлим гадәттә таш белән чүкеп бер ботны өзеп ала. Калганы азау белән Аккүзгә. Алар тарткалаша, җылысы да суынып бетмәгән түшкәгә ябышалар. Бигрәк тә азау усал. Ул түшкәдән ит тарткалаганда җай туры китереп Аккүзне дә тешләп ала. Тегесе авыртуга түзә алмыйча үрле-кырлы сикереп читкә тайпыла. Тешләп үзә башлаган матур калҗасыннан колак кага. Аның каравы Хәлим үзенә алып кайткан иттән Аккүзгә өлеш чыгара. Азауга пешкән иттә теми, чөнки ул учак янына килми, әнкәсен имеп читтә ята. Суга интегеш юк, якындагы куак артында гына чишмә саркып чыга. Моңа кадәр бүреләр шул юеш җирне ялаганнар. Хәлим булдырылган кадәр матур итеп куе ясады. Аны вак-төяк агач кисәкләре белән буралап куйды. Кешекләр бигрәк кызык. Аналары биргән калҗадан авыз итәләр дә, тамакларын чылату өчен шул чишмәгә чабалар. Брас сиек кимерәләр дә, тагын шунда йөгерәләр. Хәлим үзе бик авырлык белән йөри. Әле шуышып, әле мүкәләп барса да, озаклап юынып һәм юанып кайта. Карарлыгы калмаган шишле тәненә салкын чишмә суы бирки. Канлы, эренле җәрәхәтләре өстенә үги ана, бөтнек яфраклары каплап чыга. Шулай озак кына чишмә буенда дәваланып ята, аннары ничек килгән булса, шулай интегә кабат бүре өненә кайта. Аңа Аккүз иярә. Аккүзнең Хәлим белән дуслашуы азауга ошамый. Ул астыртын гына килеп, Аккүзне тешләп ала. Азауны аңларга була. Хәлим янында бөтерелә башлаганнан бирле Аккүз аның белән уйнамый. Шуңа үч итеп тешләшә. Берсендә катырак тешләп ташлады бугай. Аккүз аксаклап йөри башлады. Моны ана бүре бик тиз күреп алды. Шуны да әйтергә кирәк. Ана бүре Хәлимгә артык якын килми. Читтәрәк куаклар ышыгында ята. Хәлимне имезеп йөргән чаклары да бар иде югыйсә. Хәзер әнә нинди горур һәм тәкәббер. Тик барыбер үз итә ул Хәлимне. Аудан алып кайткан ризыгын беренче аңа бирә. Хәлим муртайган бүрәнә кебек ятканда, тирә-яктагы йырткычлардан да ул саклап калды. Аккүзнең буынсыз сансыз булып аксап йөрүен күреп алган ана бүре баласының арткы тәпиен ялаштырып торды да, чишмә буена төшеп, аксыл яшел кыяклы үләнне сайлап чемшенә башлады. Хәлим тәмам аптырады. Бүреләрдә үлән ашар икән. Ачтыр шул мискенкәй дип уйлады. Ләкин бер минуттан бу уеннан кире кайтты. Ана бүре үз авызындагы сусыл үлән чәйнәмәсен Аккүзнең авырткан аягына төкерде. Тагын чәйнәде, тагын төкерде. Шул рәвешле Аккүзнең аксак аягы яшел төкерек белән капланды. Хәлимнең башына бик тә сәер, әмма дөрес уй килде. Әллә ана бүре үз баласын шулай дәвалыймы? Әгәр шулай икән, Хәлим үзе ни карап торасың? Ул да шушы үләнне чәйнәп дәвалана ала бит. Тәнендәге шешләр һаман сызлый, бәлки бераз басылыр иде. Хәлим уйлап та бетерде, эшләп тә куйды. Үлән бик тәмсез иде, әмма аның бик тереләсе килә. Ул яр буендагы бөтен үләнне чәйнәп бетерде. Аннары җәрәхәтле шешле тәнен яшел үлән төкереге белән сылап чыкты. Көне буе шулай ям-яшел булып йөрде. Кичкә табагына чишмә буена төшеп юынды.
Иртәгесен тагын үлән чәйнәп, үлән төкереп йөрде. Авыз эче бөрешеп, тәм сизмәс хәлгә килде. Әмма тәнендәге сызлауның кимүе аның җанына рәхәтлек, күңеленә өмет бирә иде. Берничә көннән Хәлим таякка таянмыйча, алпан-тилпән килмичә, аягына нык басып йөри башлады. Ана бүре белән булган бер вакыйга исә аны тәмам тормышка алып кайтты. Һәм үзенең кеше, әдәми зат булуын искәртте. Бер очтан иман, рух, шәфкатьлелек һәм тугрылык дигән төшенчәләренең булуын да исенә төшерде. Бердән-бер төнне ана бүре аудан кайтмады. Таң белән агач ботаклары арасыннан кояш көлеп карый башлагач, Хәлим аңлап алды. Ана бүре белән нидер булган. Башка вакытта табышсыз булса да кайтып җитә иде. Бүген юк та юк. Табигать кануннарына каршы килеп, япа-ялгыз яшәүче бу бүренең кайчанда булса бер фаҗигага очравы көн кебек ачык иде. Әллә шул көн килеп җиттеме? Азау белән Аккүз дә нидер сизенәләр, тыңгысызланып, ярдан асылынып торган агач тамырларын тарткалап йөриләр. Кичәдән бирле тамакларына ризык капканнары юк бит мискенкәйләрнең. Хәлим ана бүрене эзләп чыгарга булды. Ул аның көн сайын ауга чыга торган сукмагын яхшы белә иде инде. Ирак китәргә туры килмәде, 2-3 чакрымлап үтү белән үле бүре төшкәсенә тап булды. Таныш бүре түгелме дип йөгереп барса, Худайга шөкер, бөтенләй таныш түгел җан иясе булып чыкты. Әллә ана бүре шушы йырткыч белән алышканмы? Үзе дә шушы тирәдә җан биреп ятамы? Шулайдыр. Әнә бит ниндидер канлы эз. Кемнедер сөйрәп барган кебек. Узак эзләргә туры килмәде. 10-15 адым эчкәрәк кергәч, Хәлим тагын бер җансыз гәүдәгә тап булды. Ана бүре. Җаны чыгып бетмәгән әле. Тыныс сулышы тигез. Димәк яшәячәк. Хәли юк. Каны күп аккан. Әнә бит түшендә тирән җәрәхәт бар. Ян башы да йыртылып, аерылып төшкән. Уң як колагы өстендә дә кара кан сыйыкчасы укмашып каткан. Бәгыркәем минем, дип, Хәлим ана бүрене кочаклап алды. Күкрәгенә күтәреп кайтыр юлга чыкты. Үз авыруы да ныклап үтеп бетмәгән Хәлим тиз арыды. Әмма бүренең ярым үлек гәүдәсен кулыннан төшермәде. Тезләнеп, бераз хәл алып торды да тагын кузгалды. Үз өннәренә кайтып кергәндә, көн кичкә авыша башлаган иде инде. Хәлим бераз хәл алгач, ана бүренең тәнен юды. Үзенең кием сәләмәләре белән җәрәхәтләрен бәйләде. Теге шифалы үләнне чәйнәп яраларына япты. Аннары ауга чыгып китте. Аналары тирәсендә бөтерелеп, үрсәләнеп йөргән бүре балаларына да, ана бүрегә дә, Хәлимнең үзенә дә көч иңсен өчен хәлле ризык, туклыклы ризык кирәк иде. Беренче булып куян баласына юлыкты Хәлим. Албастылар утырында яшәгәндә, ул ау серләренә шактый өйрәнеп калды. Шуңа күрә куян баласын тоту кыен булмады. Куган булып кыланды да, урап барып каршына гына төште. Ә менә кырчаңгы төлке артыннан шактый озак йөрергә туры килде. Шулай да тотты. Арытып, тынсыз, сулышсыз калдырып тотты. Барыбер үләр иде. Таза сау төлке тоттырмый ул. Бүре чыкырына кайтып, җәнлек түшкәләрен хәлсез бүре алдына китереп салды. Ана бүре кан исен сизеп айнып китте. Күзләрен ачты, башын калкытты, үрелеп, яшь куянның канын ялап куйды. Тешләгәндә иттереп, ризык чимшенергә кереште. Тагын берничә көн шулай үтеп китте. Ана бүре үз өнендә балаларын имезеп дәваланып ятты. Хәлим ауга йөрде. Буш кайткан чагы булмады. Шуңа да ана бүре көнләп түгел, сәгатьләп терелде. Ян башларындагы җәрәхәте тиз бетәште, колак төбендәге ярасы да төзәлеп, аның урынында канлы җөй генә торып калды. Азау белән Аккүз рәхәткә чыктылар. Алар хәзер көннәрен генә түгел, төннәрен дә әнкәләре белән уйныйлар, шаяралар. Бер-берсеннән ит калҗасы талап мәш киләләр. Ә бер төнне Аккүз иярде. Бу бүре кичегенә ауга йөрергә иртәрәк әле. Шулай да ярар, йөреп, дөнья гизеп кайтсын дип, Хәлим үзенә көннән-көн ныграк ияләшә барган Аккүзне кире куып җибәрмәде. Ул көнне алар кабан дуңгызлары йөри торган сукмакка юлыктылар. Утарда яшәгәндә Хәлим бу урман чучкаларын буш кул белән тотарга өйрәнгән иде. Сукмак буендагы берәр агачка менеп утырасың да, кабан көтүенең үтеп китүен көтә башлыйсың. Көтеп алсаң, өстән иң соңгы дуңгызның өстенә сикерәсең. Сикергәндә кулындагы тәпәч белән башына сугып өлгерергә кирәк.
Шул вакытта миңгерәүләтә алмасаң, ул үзе синең бугазыңны чәйнәп өзәчәк. Аккүзне бер имән төбендәге куышка яшереп калдырды да Хәлим күсәк алып өскә үрмәләде. Тик тынгысыз Аккүз хуҗасын югалтып 5 минуттан сукмакка килә дә чыга, чинап йөри башлый. Өстән әмер биреп утырган хуҗасын тыңлый тагы үзе. Кабат яшеренгән җиренә кирип китә. Ниһаять көткән минут җитте. Мырык-мырык килеп, бөтен тирә-юньне яңратып баручы дуңгыз көтүе Хәлимне генә түгел, Аккүзне дә сагаерга мәҗбүр итте. Үз ясыннан башын тыгып та карамас булды ул. Бер-бер артлы тезелешеп баручы кабан дуңгызлары көтүенең ахырында гадәттә иң көчлесе, иң егәрлесе бара. Артык зур булса, Хәлим андый кабанга тияргә батырчылык итми иде. Карт кабанны миңгерәүләтү өчен 20 еллык имән кәүсәсеннән эшләнгән күсәк кирәк. Бу юлы Хәлимнең кулында ботак-чатактан сындырып алынган гап-гади тәпәч кенә. Ана бүре янына табыш белән кайту теләге җиңде. Хәлим тәвәккәлләргә булды. Коралын алга сузып, аска сикерергә әзерләнде. Гадәттә соңгы дуңгыз арткарак калучан була. Бу юлы да нәкъ шулай икән, Хәлим сөенеп куйды. Дуңгыз өстенә төгәл төште ул. Сугуында әйбәт сукты, әмма дуңгызның исен ала алмады. Тегесе борылды да, көчле борыны белән селтәнеп, Хәлимнең авырудан хәлсезләнеп, юқарып калган гәүдәсен бер як читкә очырды. Мыркылдап өстенә килә дә башлады. Хәлим күсәген тотып, каршы алырга әзерләнде, әмма бик яхшы белә ул. Бу юлы дуңгыз җиңәчәк. Бердән бер чара качып котылу. Шул вакыт яшеренеп торган җиреннән Аккүз чыкты. Чыкты да, чын бүреләрчә ырылдап, кабан дуңгызына таба килә башлады. Хәлим үзе дә аптырады. Шул бала килеш тау кадәрле кабан каршына чыксын әле. Кабан да бераз каушап калды, шулай да тиз айнады. Бүре баласына таба борылып, аңа һөҗүм итмәкче булды. Хәлимгә шул гына кирәк иде. Кабан Аккүзгә каныгам дип кенә торганда, бөтен булган көчен туплап, күсәген аның башына орды. Кабан дуңгызы соңгы мәртәбә мырык итте дә, борыны белән юеш җиргә кадалды. Җансыз, хәрәкәтсез яткан түшкә авыр иде. Хәлим аны күтәреп барып караса да, ерак китә алмады. Тезенә төшеп, кулындагы ярым үлек түшкәне җиргә куйды. Аннары ике таяк алып, аңарга аркылы-торкылы ботак-сатак ташлап, носилка шикелле нәрсә әмәлләде. Кабанны шул носилкада сөйрәп кайтты Хәлим. Кайтып җиткәндә үзе дә шул ярым үлек кабан хәлендә иде. Авыру, хәлсез, ач. Шулай да ул бүген бик бәхетле иде. Ризык юнәтеп бер җан иясенең гомерен, нәселен саклап калды бит ул. Шуның белән үзен, кешелеген, киләчәген яклап калды. Бу көнне бүре чокырында бәйрәм булды. Ана бүренең җәрәхәтләре төзәлеп килә иде инде. Бүген ул аягына басты, тамагына да әйбәт ашады. Азау анасы янында бөтерелде, Аккүз Хәлим белән бергә учак тергезеп йөрде. Урмандагы вакыйгадан соң Хәлим аны тагын да ныграк үз итте, яратты. Мөгъҗиза түгелмени? Бер-беренә бөтенләй охшамаган, хәтта яп-ят ике җан иясе арасында ниндидер матур, изге һәм котылгысыз багланыш барлыкка килде. Хәлим өчен өр-яңа халәт иде бу. Моннан соң бер вакытта да ялгыз булмаячак ул. Булмаячак. 15-нче бүлек. Хәлим бүген беренче мәртәбә дөнья гамына бирелде. Элек тамак гаме, яшәү гаме белән генә йөргән икән. Хәзер килеп, бүрләр янына эләккәнгә 2 атна дигәндә, ул ниһаять кешелегенә кайтып төште. Авылы, әнкәсе хакында, албастылар хакында, гөләш хакында уйлады. Чокырга егылып төшкәндә нык кына бәрелгән, миңгерәүләнгән булса кирәк. Хәтеренә авыр кайтты. Бәлки утардагы карчыклар сихре дә чыгып бетмәгән булгандыр. Күкрәгендәге сәер тамга аның хәтерен тиз яңартуын. Шуннан соң Майя исенә төште. Туктале, нинди Майя? Майяны җирләде бит инде ул. Әллә берәр төшкенәме бу? Саташу галәмәтеме? Майя булмаса кем соң алайса? Кем? Хәлим төгәл хәтерли. Гөләш шундук үз итте аны, имиендә тиз алды. Димәк, ул балалы хатын. Кем соң ул? Кем? Карчыклар белән дә сәер булды. Майяны, әйлә, теге хатынны күрү белән шул кадәр куелып төштеләр, кая барырга тишек тапмадылар, мин сиңа әйтим.
Шулай аптыраганнан гаҗиз булып, хушларын җыя алмыйча идәнгә тәгәрәгәннәр юньсезләр. Хәлим хәзер барысына да ышанырга риза. Изге рухка да, фәрештәләргә дә, тылсым могҗизага да. Соңгы елларда күргәннәренә хәзер килеп үзе дә чак ышана ул. Тик барыбер да Майяның рух булып кайтуына ышанмый. Ә бит чынлыкта Майяга әллә ни охшамаган да ул. Мәсәлән, Майя бер вакытта да җырламый иде. Ә бу хатын җырлый. Чын татарча, авылча җырлый. Җыры да колак очында яңгырап тора. Әле дә хәтерендә ул җыр Хәлимнең үз хәленә дә бик туры килә иде. Мин төштәге кебек яшим бүген. Бер югалтам сине, бер табам. Сине эзли-эзли һәр көн сайын бәхет урынына сер табам. Тормышларым һаман сагышлырак. Бөтен дөнья моңа күмелгән. Бәхетемнән ераклашкан сайын серләр арта икән күңелдә. Авылдагы Нәфисәсе җырларга ярата иде. Тирә-якта беренче җырчы иде ул. Яшьлегендә дә Хәлимне шул җыры моңы белән гашык итмәде микән әле? Ул җырлап җибәрсә, туктале. Нәфисә бит бу. Югалтулар, табышлар хакында, моң, сагыш, сер хакында ул гына шулай әйтә ала. Ничек оныткансың ул бу арада Нәфисә хакында? Ул бит бар. Ул гел янәшә яшәгән. Хәлим Майясы белән бәхетле булганда да, урман шаукымына бирелгән чагында да гел янында булган. Үзенең сөюе, борчуы һәм кайгысы белән яшәгән. Бәхетле булырга тырышкан. Хәлимнән өметен үзгәч, башка берәү белән тормыш корган, баласы туган. Нишләп йөрисең ул монда, Албастылар урманында? Баласы кайда? Аның баласы Майя үлгән көнне туды бит. Аның кендекчесе Майя булды, шуннан кайтканда үтерделәр дә инде аны. Хәлим үз ачышыннан нишләргә дә белмәде. Нәфисә хакындагы уйлары аның бөтен дөньясын чүмәкәй тутырып куйды. Ул кая гына барса да, нәрсә генә эшләсә дә, нигә генә кагылса да, Нәфисә хакында уйлады. Нәфисә дип яшәде, Нәфисә өчен эшләде. Бүре өнендәге кыргый тормышында аның күңел байрагы, өмет уты, яшәү мәгънәсе кебегрәк иде бу исем. Иң кызыгы шунда, ул Нәфисә дигәндә Майяны да күз уңында тота, икесен дә шушы бер исемгә, бер рухка һәм бер язмышка берләштермәкче була. Шул рәвешле Нәфисәне күңелендә Майядан калган бушлыкка кертмәкче була. Дөрес тә эшли. Аны бу бүре базыннан коткарса да, күңелендә барлыкка килгән шушы яңа балкыш, яңа хис, өмет кенә коткаралар иде. Әле бит Гөләш бар, әнкәләре бар. Газиз баласына күкрәк сөтен имезгән Нәфисә хәзер Хәлимгә кем була инде? Иң кадерле, иң якын һәм шундый ук газиз кеше була. Эх, утарда чакта аңышмыйча бераз исәнгрәп йөрде шул ул. Төштәге кебек кенә яшәде. Урманга үләргә дә шул төшеннән чыгып китте. Кабат төшкә кайтып булса иде, бер уянгач төшкә кире кайтып булмый икән шул. Ләкин Хәлим күңелендәге күтәренке хисләрне бер нинди үкенеч тә, сагыш та күмеп китә алмый иде. Инде менә ничәнче мәртәбә аның ерак күңел төпкелендә ут яктысы пәйда була. Бер учак кына төнне яктыртып бетерә алмый, әмма бер учакта кешегә маяк булала. Төнге йолдызларга багып, үзе ясаган куыш авызыннан күккә карап яткан Хәлим иртән-иртүк китәргә карар кылды. Ана бүре инде аякка басты, терелеп ауга йөрерлек хәлгә килде. Әнә бит бүген беренче мәртәбә ауга чыгып киткән. Җыйнасын итәсе юк. Башына таш бәйләнгән бер ау таягы да, күлмәк җиңнәрен ялгап эшләнгән билбавы гына бар. Хәлим сикереп торып, кичәге аудан калган ит кисәген кыздырды да, әрекмән яфрагына төреп, кипкән үлән өеме астына тыкты. Таң сызылып килә иде инде. Офыкның үзен күрмәсә дә Хәлим моны тоеп белде. Агач башларында нур бөртекләре биешә башлаган мәл бу. Чык мул төшкән, җир юп-юеш, һава дымлы. Бөтен дөнья кояшта уңа башлаган рәсем кебек. Тәүлекнең ниндидер изге илаһи вакыты. Мөһим ниятләр кыла торган, хәл иткеч эшләргә керешә торган вакыт. Хәлимнең колагы урман тавышларына күнекте инде. Бу кыргый дөньяда яшәү аны бик нык үзгәртте. Табигатьтән бик күп нәрсәгә өйрәнде ул. Иң элек тыңларга өйрәнде. Аннары күрергә өйрәнде. Аннары гына сабырлыкка өйрәнде. Әнә чишмә буенда ике бака сөйләшә. Тавыш тынсыз гына сөйләшәләр. Ым белән, ишарә белән. Хәлим аларны эчке тоемы белән ишетә.
Төнге ябалак карашын кем шәйли алган? Хәлим шул кадәр табигатькә якынайды бу арада. Ул әнә шул ябалакның үткен карашын тояла. Дөресрәге күрә, күңеле белән күрә. Ул хәзер аңлый. Табигатьтә бөтен нәрсәдә тоемлау, сиземләү аша бара. Анда бөтен нәрсәдә тоемлана, сиземләнә, бөтен нәрсәдә ап-ачык. Анда сер дә, могҗиза да юк. Дөресрәге анда гел сер генә, могҗиза гына. Әнә тагын ниндидер тавыш. Тавыш үзе ишетелми, Хәлим аны инде тоя. 4 тәпиле җан иясе. Авызына корбанын капкан, чөнки аксабрак атлый. Йөге авыр булса, җәнлек шулай алпан-тилпән килеп аксап йөри. Хәлим белә, бу ана бүре аудан кайтып килә. Соңлабрак кайта, әмма табыш белән кайта. Димәк, ул инде үз көчендә. Тыныч күңел белән китә ала хәзер Хәлим. Бүре балалары ачтан интекмәячәк. Хәлимнең кемгәдер рәхмәт әйтәсе килде. Кем генә булса да, Раббыдыр ул. Табигатьме, күкме, Ходай Тәгаләме? И Раббым, теләгәнеңне барыбер җиренә җиткерәсең. Шушы изге бүре нәселенә ризык, гомер биргәнең өчен. Мине исән-сау йөрткәнең өчен, аңымны, зиһенемне, хәтеремне саклап калганың өчен, мең рәхмәтләр сиңа, и Раббым. Әллә каян сизенеп, Азау белән Аккүз әнкәләренә каршы киттеләр. Моңа кадәр берлегән куаклары артында гына торган кебек, шыкка, канга буялып юешләнгән ана бүре кинәт Хәлим алдында пәйда булды. Чынлап та, корбанының канына буялып, ул алсу кызыл төскә кергән. Әкиятләрдә генә була торган бер изге җанга әверелгән. Изгенең дә изгесе түгелмени? Үлемгә дучар ителгән адәм баласын аякка бастырды бит ул. Аның җәрәхәтен дәвалады, аңа сөтен имезде, ризык тапты. Аны йырткычлардан саклап калды. Бәлки ул бүре дә түгелдер. Ходай тарафыннан Хәлимгә ярдәм итәргә җибәрелгән изге рухтыр. Әнә ул, изге рух, олпат кына атлап килде дә, авызындагы куян түшкәләрен Хәлим алдына куйды. Каян белгән ул Хәлимнең китәсен? 2 куян тоткан бит бәгыр. Хәлимгә сайлап алырга кушып, күзләрен тутырып карап тора. Ал, юлыңа кирәк булыр, ди иде бу күзләр. Хәлим шүгәләп бер түшкәгә кулын куйды. Ана бүре моңсу күзләрен тагын бераз мөлдерәтеп торды да, калган куян түшкәсе янында ризык исеннән нишләргә белмичә куйрык чәнчеп торган балаларына бирде. Ләкин Аккүз белән кызык хәл булды. Баштарак әнкәсе ташлаган түшкәгә ымсынса да, кинәт туктап, Хәлим ягына күтәрелеп карады. Аннары юаш хәрәкәтләр белән тыйнак кына читкәрәк Хәлим сайлаган түшкә янына барып утырды. Янәсе, аныкы менә монысы. Шул рәвешле үзеннән үзе тагын бер мәсьәлә хәл ителде. Азау белән ана бүре, Аккүз белән Хәлим бүгеннән 2 гаилә булып яши башлаячаклар. Хәлим бу минутта каршылыклы тойгылар кичерә иде. Аккүзне үзенә якын җибәреп, бу табигать баласын аянычлы тормышка дучар итә түгелме? Кешеләр бүрләр кебек үк акыллы һәм ихлас түгел бит. Куллык хисе белән курку хисе, бүрләр өчен ят хисләр. Кешеләрдә иң күп очраган хисләр нәкъ шул хисләр түгелмени? Узаклап фәлсәфә куертып торырга вакыты юк иде. Хәлим юлга әзерләнә башлады. Ана бүре алып кайткан түшкәне юкә мунчаласына төреп, аны бер таякка кидерде дә аркасына асты. Ана бүре Аккүзне җиңел җибәрде. Бер-берсенең исен хәтердә калдырырга теләгәндәй, бик озак иснәнеп тордылар. Аннары ана бүре читкә китебрәк ятты. Аккүз Хәлим янына килеп утырды. Аның бөтен хәрәкәтендә «Мин әзер, китәргә була» дигән ишарә ярылып ята иде. Каян аңлыйлар булар барысында дип, тагын бер мәртәбә аптырап уйланды Хәлим. Ул әле һаман да табигатьтәге тоемга, сизенү көченә. Бу тоемны сизенүнең кешедәге акылга караганда күп мәртәбәләр өстенрәк булуына ышанып җитә алмый иде. Бүре чокырыннан чыгып киткәндә, Хәлим артына борылып карамады. Аккүзнең өстендә дә тормады, чакырмады да, кумады да. Барысында табигать үзе хәл итәргә тиеш. Дөресрәге, табигать үзенең карарын тагын бер мәртәбә сынап, тикшереп карарга хаклы иде. Аккүз аны берничә чакрым үткәч куып җитте. Чокырда нәрсә булганын, Аккүзнең үз өненнән, үз анасыннан ничек аерылганын Хәлим белми калды. Аның каравы бер нәрсәне күңеленә нык беркетеп куйды.
Моннан соң ул бер вакытта да ялгыз булмаячак. Янында һәр вакыт бер җан иясе, табигать баласы йөриячәк. Ул урман рухы, урман акылы булып, Хәлимгә һәр вакыт ярдәм итеп торачак. Аның дусты, туганы, юлдашы булачак. Хәлим кая барырга белми иде. Ләкин кая барганына бер тамчы да шикләнмәде. Утарга, бары тик утарга гына. Нәфисә белән Гөләш калган албастылар утарына. Бу утар аланының көньякта булуын чамалый Хәлим. Ул бит теге вакытта белә торып төньяккарак, ягъни агачларның мүклерәк һәм шәрәрәк ягын чамалап кирип киткән иде. Тайганың ераграк җиренә кирип, кеше күзеннән качмакчы, бу рәнҗешле дөньядан мәңге улакмакчы булган иде. 2 көн дигәндә барып тапты ул утарны. Аның бу 2 көндә ничек яшәве, ниләр күрүе, ниләр кичерүе хакында, әллә күпме адашып йөрүе, сазлыкка бата язып калуы, каршына килеп чыккан ата кабан дуңгызы белән маңайга маңай терәп сугышуы хакында да сөйләп тормыйм. Бу кызык түгел. Иң мөһиме, ул үзенең сыдырылып, җәрәхәтләнеп, пычранып беткән шәрә тәнен гомеренең иң гүзәл мизгелләрендә, иң кара көннәрендә күргән урман аланына китереп җиткерде. Һәм шул тәнне утарның үзенә керергә кыймыйча, Күкчәчәк чишмәсе буендагы сусыл, яшел, үлән өстенә яткызып куйды. Аның хәтта юынырга да хәле юк иде. Ак күздә чыгырыннан чыккан, телен асылындырып, еш-еш сулап, хуҗасы янәшәсендә ята. Күпмедер күккә карап яткач, рухы илаһи дөнья белән багланышка кереп, чистарынып алгач, Хәлим кабат башын калкытты. Үрелеп янындагы ак күзне сыйпап, сөеп куйды, аннары торып юынырга китте. Юынып, тамак чылатып алгач, соңгы кабым итләрен бүлешеп башладылар. Браз хәл керде. Хәлим ак күзне куенына күтәрде. Үз ише белән сөйләшкән кебек, иреннәрен бөрештереп сүз башлады. Менә кайтып та җиттек. Керәбезме? Башын әле бер якка, әле икенче якка кыйгайтып, җанга үтәрлек итеп карап торучы ак күз берни дә аңламый иде. Әллә аңлыймы? Әйтә генә алмыймы? Тагын шул сихыр уясына барабызмы? Синекеләр күптән юк инде анда. Йөрмә харап буласың, диме? Нәрсә уйлыйсың икән син, ә? Ник сөйләшмисең? Ник дәшмисең? Утарга керәбезме дип сорыйм бит мин синнән. Аккүз бу юлы да берни дәшмәде. Нәрсә әйтергә белмидер. Белсә әйтер иде. Хәлим үзе дә урманда йөргән 2 көнендә эчке бер киеренкелектә яшәде. Анда да юлны авыр тапты ул. Нәфисәләр авылга кайтып киткән булса, Нәфисә микән соң ул? Әллә Гөләшен алырга килгән майымы? Юк, үзе түгелдер, рухыдыр. Әнә йокламады да. Рухлар ирләр белән йокламый ди бит. Йокла, Нәфисә бу. Нәк Нәфисә кебек җырлый. Авылга кайтмаячак Хәлим. Әлегә кайтмаячак. Шулай бит ул. Кешенең аңы һәр вакыт төзәтеп торучы эчке моңы тавышы була. Хәлим авылда әнә шул моңны югалтты. Кеше кешене үтергән авылда моң яши алмый микән әллә? Шул эчке моңын тапмыйча кайтмаячак ул кабаткан пәрлегә. Хәлим шулай уйлый. Нәфисә Гөләшне авылга кайтарыр да, Хәлимнәргә, аның әнкәсенә китереп бирер. Әлегә шулай икәү яшәрләр. Нәфисә килеп торыр. Гөләш тә ияләшкәндер инде аңа, әгәр ул хатын Нәфисә булса инде. Бәлки майының изге рухыдыр. Ай Алла, нишли ул? Диванага сабышам әллә? Хаман бер сүзне тукый, хаман бер уйны уйлый. Әйтерсең, бүтән гам беткән бу дөньяда. Хәзер җан асрау хакында уйларга кирәк аңа. Вәт шул. Утар Хәлимне моңсу каршы алды. Көне дә болытлырак иде. Олы юлга кирип китә торган сукмак башланган урман артыннан күпереп кара болыт чыгып килә. Димәк, озакламый яңгыр башланачак. Болыты булса да яшене юк. Озакка бу яңгыр. Хәерлегә булсын. Хәлимгә борылырга урын юк, ул инде өендә. Әнә аның алачыгы, ишеге ачык. Әллә Нәфисә китмәгәнме? Гөләш тә монда. Эй бәгырьләр, Хәлимнең кайтуын тоеп, сизенеп көткәннәр. Әнә шул вакыт биленә бәйләнгән чүпрәк япмасын җилфердәтә, ашыгып алан буйлап баручы Хәлим каршында күктән төшкән кебек 2 таныш карчык пайда булды. Хәлимнең йөрәге жу итеп китте. Коты-ботына шуып төште. Ул беткән баш беткән инде дигән кебек карчыкларның төпсез, нурсыз күзләренә беренче мәртәбә тутырып батырып карады. Ну-ка, улагыгыз моннан.
Китегез каршымнан, мин сездән көчлерәк, мин үлеп терелгән кеше дип, иштән рухын ныгыта, әллә нинди әүлияләр, пәйгамбәрләр күзе белән карады. Хәлим шунда үзенең тәненә, җанына ниндидер серле көчнең ургылып, тулышып керә башлаганын тойды. Бу көч аның җан түренә кереп уялаган куркуны бәреп чыгарды, аның урынына мөгъҗизави бер ут йомгагы кереп урнашты. Бу утның кешеләр телендә исеме юк, аны сихер дип тә, иман дип тә, ихтияри көч яисә илаһи шаукым дип тә атап булмыйдыр. Ул буларның бөтенесен бергә берләштерә. Әмма булардан кала да илаһи һәм фани дөньяларның бүтән бик күп серле хасиятләрен үз эченә ала. Хәлимнең тәнендә, җанында бер юлы барлыкка килгән бу утлы дулкын шул кадәр көчле иде ки, ике сәер җан иясен күреп, артында юаш кына утыручы бүре баласы шашып чиелдап арткарак күченде, теге карчыклар таякларын ташлап дәррәү Хәлим алдына тезләнделәр. Башларын җиргә бәрә-бәрә нидер мыгырданырга керештеләр. Ниһаять теге тылсымлы көч Хәлимнең зиһененә дә барып иреште. Ул шушы берничә минут эчендә үзенең гади бер кешедән ниндидер илаһи сихри затка, хәтта албастыга әверелә баруын тойды.